Лидеры рейтинга: Москва – первое место, Татарстан – второе место. Татарстан буйлы Түбән Новгород, Төмән, Мәскәү өлкәләрен узып китә. Исемлекне төзер алдыннан белгечләр төбәкләрне 67 күрсәткеч буенча бәяләгән. Эшмәкәрләргә ярдәм итү, бизнес өчен институтлар булдыру, инфраструктура һәм мөмкинлекләр дәрәҗәсе Татарстан сынатмый. Вот у нас есть такая пословица: «Баюның ауырлыгы yok, байларча яшәү авыр». Значит, разбогатеть несложно, жить как богач. Вот держаться на этой позиции на самом деле не так просто. Сессияда чыгыш ясаган Татарстан рәисе алдынгылыкны тәэмин иткән юнәлешләрне атады. Ул сәнәгать мәйданчыкларын оештыру, кадрлар әзерләүгә игътибар юнәлтү, кече һәм урта бизнеска теләктәшлек күрсәтү. Мәсәлән, ресурс үзәкләре саны гына да инде 45-кә җиткән. Сәнәгать мәйданчыкларында 97 мең кеше эшли, 600 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Конечно же, административный ресурс он нужен. Значит, мы каждую субботу оперативный штаб и детально рассматриваем один муниципалитет. В течение года все муниципалитеты докладывают, что сделано, как двигаемся и какая поддержка нужна. Сделано в Татарстане, это уже бренд. Бүген без Россия бренды турында фикер алышабыз, ләкин шуны сайырма ачык, илдә Татарстан бренды барлыкка килде. Иннополисны аерым билгеләп үтәргә кирәк. Алар безнең югары технологияларга бәйле тәкъдимнәрне тормышка ашыра. Шул исәптән пилотсыз очкычлар җыю буенча да. Технологичных наших инициатив. Югары технологиялар өлкәсендә хезмәттәшлек итү турында бүген яңа килешүләр имзаланды. Аны 2 оешма, программалар белән тәэмин итүче компания һәм микроэлектроника тармагында эшләүче элемент җәмгыяте белән төзиләр. Татарстанда чүп-чарны сортларга бүлү үзәге төзеләчәк. Шулай ук каты көнкүреш калдыкларын җыю комплексын булдыру планы бар. Аларны Россия экология операторы белән килешү нигезендә төзеячәкләр. Бүген әлеге компания һәм Татарстан хөкүмәте арасында хезмәттәшлек итү турында документ имзаланды. Подписано 16 июня 2023 года в городе Санкт-Петербург. Дубайдан Татарстанга авиарейслар санын арттыру, хәләл индустрия тармагында эшне җәелдерү хакында Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең икътисад министры сөйләде. Рөстәм Миңнеханов белән очрашуда ул Казан форумын аерым билгеләп үтте. Гарәпләр анда соло делегация белән килгән иде, киләчәктә дә катнашачаклар. Очень надеюсь, что господин министр вы тоже найдете возможность посетить или в рамках форума, или в рамках посещения России нашу республику. 2024 елда Казанда киләчәк уеннары узачак. Аларны үткәрү буенча бүген берничә оешма арасында килешүләр имзаланды. Кул кую тантанасында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Россия вице-премьеры Дмитрий Чернышенко катнаша. Олимпия чемпионы Олена Захитова Казанда үзенең спорт мәктәбен ачарга ниятли. Озакламый монда килеп аны оештыру буенча үз тәкъдимнәрен җиткерәчәк. Ә бүген икътисади форумда Татарстан рәисе белән очрашып, шушы укыту үзәгенең проекты хакында сөйләде. Республикада спорт мәктәпләрен ачу тәҗрибәсе инде бар. Без аны җәелдерү өчен эшләргә әзердер Рөстәм Миңнеханов. Олена Захитова кул астында шөгыльләнсәләр, башка яшьләрдә спортка күбрәк тартылыр дип өметләнә ул. Лейтенант Фулина, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы.